Мен Лубян Урман Хуҗалыгы техникумының 1974 елда тәмамлаган соң Марида эшләп алдымда направление аннан соң сафларына киттем инде. Анда 2 ел хезмәт иткәннән соң 77 елдан Саба леспромхозына эшкә урнаштым. Башта мин Карса урманчылыгында 2 ел мастер булып эшләдем инде. Аннан соң инде мине анда лесничий итеп куйдылар. Лесничий булып мин анда 6 ел эшләгәннән соң 1983 елда инде Сабабаш урманчылыгына лесничий итеп күчерделәр. Шуннан бирле инде мин менә Сабабаш авылда гомер итәм. Сабабаш урманчылыгы инде ул Карса урманчылыгына карата зуррак коллектив ие. Анда инде 100дән артык хезмәткәр эшлидер. Коллективта ничектер анда инде көчлерәк дип әйтәсе инде. Шул хезмәт коллективы белән эшкә кирип киттем инде мин. Матур гына әйтеп эшләдек. Ул чорларда инде Советтар Союзы чорлары инде икенче төрле вакыт дип әйтәсе килә. Күңелле чорлар, кешеләр дәген теге эшкә ашкынып менә шундый итеп гөрләп теге матур итеп эшли торган заманае. Ул мунчала цехларында инде үзе бер фабрика инде ул. Анда инде иртә таңнан ут яныр иде, кичке уннарга хәтта инде кешеләр инде эшлиләр иде. Ничектер аларны куып та кайтарып булмыйдыр иде. Бүтән баласы, чагасы белән шунда матур итеп хезмәт итеп теге акчасы да әйбәт кенә түләнеләдер инде ул чакта теге күпме эшлисең шуны аласың. Аның инде эш кенә түгел инде социаль вопросларда да ул вакытта инде бик күп эшләр эшләнде. Клуб төзелде инде эшче урынга, мәктәп салынды, Сабабаш мәктәбе. Ул детсатлар инде безнең Карамактайы, пекарня, кибетләр, бөтенесе инде бөтен социаль объектлар кат эшләнде. Ул инде күп походларга йөрисең, коллективләр, йөзәр артык кеше, 5-6 автобус белән циркка, театрга матур итеп йөри торган идек. Ул чорлар бөтенләй икенче инде. Аның эше дә бар иде, хезмәте дә бар инде, авыр замана булса да аны инде залына торган, бер нәрсә дә юк иде, бөтен кеше үзенчә бер тигез иде. Теге матур коллектив белән эшләгән чорлар хәердәген искә төшә инде, сагынып сөйләрлек кенә калды инде ул чорлар. Менә инде хәзер Сабабаш урманчылыгы хәердәген эшли. Ну хәр элеккеге объемнар юк инде, элеккеге чор объемнар алар инде эш мен объемнары белән чагыштыра торган түгел. Менә шулай итеп инде 40 ел менә минем Сабабашка килгәнгә 83 елның 31 мартында күченгән идек. Семья белән инде монда ничектер күз ачып йомганчы шул 40 ел вакыт узып та киткән.